28 майдан 3 июньгә кадәр мәркәзебездә Нәүрүз халыкара театраль белем бирү форумы узды. 5-нче мәртәбә уздырылучы бу чараның асылы нидән гыйбарәт? Эфирда Таянының тастапшыруы. Исәнмесез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар. Алда яңгыраган фикергә карашыгызны тимәләр аша да җиткерә аласыз. Яшелгә басып килешүгезне, кызылга басып килешмәүгезне, ак нейтралитет билгесе. Иң элек сорауны әлбәттә оештыручылардан башларга кирәктер. Шушы форумның без бит инде фестивальне ишеткән кешеләр дә бар, кайберәүләр бәлки белеп бетермидер. Асылы нидән гыйбарәт? Әлбәттә, һәр форум ул аерылып тора, 5-нчесе булсынмы, 4-нчесе, 3-нчесе. Һәр вакыт ул аерыла катнашучылар күплеге белән. Бу юлысы, мәсәлән, 5-нче форумда безнең бик күп катнашучылар, бик теләп килүчеләр булды. Һәм без өстәмә белем бирү институты белән берлектә бу 5-нче форумны үткәрдек. Монда инде аларга белемнәрен арттырды дигән закон рәвешендә бирелде инде сертификатлар. Менә гомумән андый форумларның булуы бик сирәк безнең илдә. Әйтик, СТД театраль берлеге инде Россиянең ул оештыра менә федераль округларда. Әйтик, Идел буе округында соңгы тапкыр уздырылды ул 9-нчы елда. 10 ел практически узды. Һәм ул я Хабаровскийда Дальневосточный форум, я ниде Центральный форум, я Северо-Западный форум дип атала. Ел сайын алар ниндер башка җирләрдә. Һәм алардан башка беркем дә уздырмый андый форумнар, без генә. Чөнки шундый күләмендә, шундый дәрәҗәдә, шундый мәртәбәле кунакларны чакырып, шундый педагогларны, шундый катнашучыларны безнең мәсәлән 40-тан артык театр вәкилләре катнашты менә бу ел. Төрки генә дип әйтергә буламы аларны? Юк, түгел. Чөнки без бүтәннәрне дәгән катыштырдык, монда килсеннәр, белем алсыннар. Әйтик, мәсәлән, Казахстан, безнең министерство, Казахстан министерствосына хат яза, менә фәлән бу көннәрдә форум Казанда булачак. Һәм алар бөтен булган 54 дәүләт театрына җибәрәләр шундый хат. Аларда урыс театрлары бар, үзбәк театрлары, немец театры хәтта бар Казахстанда. Димәк, аларда килергә мөмкинлек алалар. Аннары без бит Татарстан менә безнең форумның бюджеты ул Татарстан акчасыннан тора бик күп. Һәм әлбәттә Татарстанның урыс театрлары катнаша. Бөгелмә, мастеровые театры, Тюзы, рус Тюзы катнаша бездә. Мариэлдан киләләр, тоже якын инде, якын күршеләр. Без каршы нидер киртә куймыйбыз аларга. Минем кунакларга сүз бирәсем килә. Инде менә 5-нче юбилей тегендә шушы форум булып узды. Нинди хис-тойгылар белән кайтып киттегез? Нинди өметләр белән килдегез? Кайсылары акланды Раштабы? Менә шуннан да коллегаларның сүзен җипләп шуны әйтәсем килә. Безнең Нәүрүз фестивале элек ул үткәрелә торган иде, фестиваль буларак кына. Фестиваль эчендә форум иде. Менә хәзер фестивальча иттереп, форумны форумча үткәрә башладылар. Чөнки бу бигрәк тә мөһим безнең өчен. Әлбәттә, тамашачыларга аңлатып китәргә кирәк, 1 елны фестиваль, 1 елны форум уза, 2 елга бер уздырыла торган. Менә хәзер форумның аерым гына үтүе бигрәк тә театр җитәкчеләре өчен бигрәк тә кулай әйбер булып чыкты. Чөнки чыннан да менә Нияз әфәнде дә әйтеп китте бүгенге көндә, Илфер әфәнде дә. Чөнки барыбыз да беләбез, бүген театрларда спектакль чыгару, театрның материаль техник эшләрен хәл итү барысы да җитәкчеләр өстендә. Менә шуңа күрә дә инде менеджмент буенча быелгы форумга менә шушы юнәлештәге секцияларны кертү безнең өчен бигрәк тә бик мөһим булды. Бигрәк тә инде башка театрлардан килгән белгечләрне тыңлау, аларның шушы өлкәдә эшләрен, практик эшләрен тыңлау һәм шушы вакытта үзебезнең арада җитәкчеләр арасында практик эшләр үткәрү аудиторияда бу чыннан да ниндидер этәргеч бирә торган әйбер булып чыкты. Шуны әйтеп китим, мен теге бәйрәмнән бәйрәмгә эләккән кеше. Үзем фестиваль үткәреп, фестивальгә кирип киттем. Хәзер кайткач ниндидер бушлык, тизрәк сабанту киткәне китәсең. 2 ел элек. Шушы форумда, менә үткән форумда, 4-нчедә Нияз Рәүфович җыеп бөтен анда фестиваль буенча зур киңәшмә булды инде. Дәресләр булды берничә кәрәттән. Мин шуны тыңлап утырам, ничек фестиваль үткәрергә? Гомумән үткәреп буламы? Безнең бу аясылыгында, безнең театр мәсьәләсендә менә шуннан кайтып, шуннан да Казанда билгеле әле ничектер, менә районда. Менә кайшына теорияда кайтып, күз аллап, аннан соң инде җиренә җиткереп, тагы төшенеп, төбенә төшеп,
Шушыны фестивальгә әйләндердек, быел икенче фестиваль үткәрдек. Менә шушында алган белемгә нигезләнеп. Димәк, конкрет файда бар, конкрет нәтиҗә бар. Конкрет нәтиҗә, чыннан да. Һәм чыннан да менә мин өстәп китәсем килә Раил абыйга, чыннан да зур рәхмәт аңа менә шундый фестиваль Буа тирәсендә анда әле берничә 3 районны. Апас кайбыш тәтеш. Шундагы яшәүче халыкка театр сәнгатен җиткерү ул инде зур эш. Һәм югары дәрәҗәдә Албәттә масштаблы социаль ягыннан. Бәлки менә безнең телевизордан карап кайбер тамашачыларның теләкләре зурдыр, киләсе киләдер фестивальләргә катнашырга булырга. Аны Раил Илдарович менә аны эшләде, аларга җиткерде. Бу бит сер түгел, Казаннан баралар, карарга. Шулай бит инде бу чыннан да зур уңыш. Сез нинди хис-тойгылар белән кайтып китәсезләр? Нәүрүзгә кире әйләнеп кайтканда, 5нче Нәүрүз форумга әйтәм дигәнем, мин шәхсән үзем был форумда икенче тапкыр катнашам. Әмма безнең Мәҗит Гафури исемендәге Башкорт академия драма театры артистлары һәм хезмәткәрләре дус театрыбызның, Камал театрының узарган һайын форум һайын катнашалар инде. Әйтеп үтәргә кирәк, вакыт шул тиклем тиз үтә һәм замана шулай тиз үзгәреп бара. Сәнгатьтә һәм театрда шул заманнан бергә тиз үсеше һәм без элек институтта алган белемнәребез кайсы сак искереп тә китә дип әйтергә кирәк. Шул уңайдан инде шул юсыктан караганда менә был форумда алдынгы театр тәнкыйтьчеләре, мәсәлән, мин театр тәнкыйте иҗат лабораториясында үзем белемемне ныгыттым. Шул юсыктан караганда алдынгы театр тәнкыйтьчеләре килеп, хәзерге заман театры нинди юсыкта үсешкәнен безгә һөйләйдәр инде. Бuna шул мәгънәле был форум бик нык әһәмиятле һәм әгәр дә ул моны белемде үстерү, камиллаштыру буенча төп максаты был форумның белемде үстерү, камиллаштыру булып торһа, монда безгә бит инде танытмалар да бирделәр бит инде. Безнең өчен төрки телле театрларның Biz үзебезнең коллегалар белән ухатлы еш очрашып тормайбыз. Һәм менә ошында Казанга килеп, Камал театры секторында үзебезнең уй-фикерләр белән уртаклашып, идеялар белән бүлешеп, яңа проектлар тудырып, яңа фестивальләр, яңа биеклекләр турында. Матур кала безнең шундый мәдәни мәйданга әверелүе безнең өчен зур, кадерле һәм әһәмиятле. Рөзлә, сез әле җиткермәдегез. Фикерегезне менә нинди хис-тойгылар калдырды, нинди өметләр акманды, кайсылары юк? Минем менә күзәтүләремә караганда, менә бу елгы форум ул төрки дөньядан китеп бара кебек. Фестивальнең исемендә үк төрки театрлар дигән сүз бар, форумда ул сүз гомумән юк. Башка елларда Степанина Борисовалар килә иде, Мәсгудә Шабсинова килгәндә, хәтерлим, суфичлар, горловое пениялар бөтенсе бар. Бу елгы программада Төрки дөньяга кагылышлы берәйбер дә юк. Аның карау, Япон классикасын карап кайтып, ни өчен карадык без аны? Мин аңламадым. Беренчедән, чөнки Төрки дөнья булмады. Японнар, алар безнең бик якын туганнар. Син белмисеңдер әле, без бөтенебез, без татарлар, башкортлар, казаклар, корейлар, японнар бик зур, бик тел семьясына керәбез. Алтай семьясы дип атала ул. Шуңа күрә алар безгә бик якын. Без бераз тирәнрәк калдык. Шуңа әйткәндә, ничектер син игътибар итмәдең. Менә бер көне 1 июньдә без күрсәттек, берничә показ оештырдык. Кыссай Юсуф буенча. Мәскәүдән, Петербургтан килгән укытучылар махсус менә шушы әсәрне алып, аңа нигезләнеп, без тараттык, әлбәттә. Кемдер мәсәлән Александр Маносков дигән композитор, бик композитор, ул гомумән бурынгы төрки татар телендә алып бара үз күнегүләрне. Шуңа күрә алынган ул. Менә Кыссай Юсуф буенча. Дуамын көтәбез инде алайса бу ел. Киләсе сезонда нәрсәләр булса булыр дип үмитләнәбез. Син үзең әйттең. Менә суфишилар, дәрвишләрне чакырттык. Степанидан чакырттык, хакасларны чакырттык, туваларны, башкортларны бөтенесен күрсәттек. Басгуда апаларны күрсәттек. Хәзер бераз ял итәргә. Башкачарак үзгәртергә, тирәннәренә. Юк, монда әгәр без форматны үзгәртмәсәк, Рүзилә, ничектер адым ясамасак, без хәзер төрки дигән сүзне тирәнләштердек. Без махсус аны кертеп җибәрдек дәресләргә һәм дәресләргә генә түгел. Шул ук безнең дөресен әйтик, барлык педагогларыбыз да Мәскәү, Питер яки чит илдән. Төрки дөньядан да бар иде. Төрки дөньядан да бар иде. Әмма дә ләкин без бит әле безнең миссия дип әйтик, менә шул төрки дөньядагы әсәрләр белән, шул ук Мәскәүдән килгән педагогларны
балетмейстерларны, шет елдән килгән кешеләрне сәхнә теле буенча дагы Питердан килгән педагогыбыз шулар белән, шул текст белән шөгыльләнә. Ул даган күрә, ул да белә. Без хәзер ничектер менә шул педагогларга бу текстларны биреп, киләчәктә бәлки ул текстларны кулланачак бүтән җирдә. Популярлаштыру Төркия дөньясын монда безнең форумда гына түгел, ә киләчәккә Мәскәүгә алып кайтып, киләчәктә шул педагог эшләргә мөмкин. Материал алып китә. Карагыз әле, бу фестивальгә да ниндидер шундый йогынты ясар дигән ясамасмы? Әгәр дә әйтик, монда фестивальдә бит инде без Төркия буларак кына кабул итә идек, форумда менә шушылай тирәнәйтү, зурайту дип әйтик инде, ул фестивальдә да чагылыш табачакмы? Алга таба киләсе елда инде әйтик. Анда бит инде без Төркия дип кабул итәбез. Соңгы елларда безнең система төзелеше, структурасы үзгәрми фестивальның. Без тик Төркия дөньясыннан коллективларны чакырабыз, һәм бер коллектив килә безнең я Европадан, я Азиядан, Төркия дөньясыннан түгел, кунак булып. Мәсәлән, Венгрия театры, милли әлбәттә. Киләчәктә бәлки Польшаны чакырырбыз, я башка илләрдән, Сербиядан, Хорватиядан, алар Норвегиядан, нишләп аларны күрсәтмәскә безнең халык. Бу ел күпме кеше катнашты соң? 300-дән артык. 300-дән артык. Ул беренче белән чагыштырганда нинди тенденция бар? Һәм киләчәккә дә сез 100 кешегә күбәеп бара. Безнең алдында андый максат тормый. Әгәр безнең максат булса икән, теге зурайтырга ел сайын без менә шуның турында киләдә бармы андый максат? Юк. Безнең бит оештыру мөмкинлеге дә бар әле. Театрга квота бирелә. Ну ниндидер квота әлбәттә. Һәр театрга 5 кешелек квота бирелә. Димәк, 40-тан артык театр 5 кешелек, аннары Казан театрлары тагын да күбрәк алар. Менә 300 катнашкан кеше барлыкка килә шулай ул сан. Күбрәк без оештыра алмыйбыз. Мин сөйләштем шулай гында дәрес бирүче педагоглар белән дәгән, шулай укучылар белән дә аралашып жүрдем форум вакытында. Һәм укытучылар әйтте, бездә дименә аудиториядә утыралар ди, теләп тыңнарга килгән кеше ди. Алар менә сусаганмы, беләләрме, белмиләрме, яшьләренә карамастан, яшьме, өлкәнме, урта яшьләрдәге алар авызларын ачып көтеп утыралар бу информацияны. Әгәр дә без максат куйса кешене күбрәк җыярга, киләчәкләр алар комачаулаячаклар. Димәк, сон гына түгел, сыйфатны югалтмаска, иң мөһиме тагын нинди максатлар күз алдында тотыла һәм 5 елда тагын нинди нәтиҗәләргә эрешкәннәр. Моның турында сөйләшүебезне дәвам иттербез рекламадан соң. Татарстан Яңа гасыр каналында Таяну нуктасы тапшыру без дәвам итәбез. Реклама китер алдыннан Нәүрүз форумының инде нечкәлекләрне асылына төшерә башладык кебек. Инде быелгы үзгәрешләр, соннар, сыйфат турында сөйләшә башладык. Нинди уңышларга ирешеп булды дип әйтергә була дип исәплисез? Әлеге дә баягы үткән теманы дәвам итеп шуны гына әйтәсем килә. Театр ул күп кырлы сәнгать. Ул үзенең һәрбер театрны алганда, ул үзенең дөньясы белән генә яшәргә тиеш түгел. Менә шушындай фестивальләр, шушындай форумнар аркылы без башка театрларның бүгенге көн күзлегеннән караганда, бүгенге көн тамашачы күзлегеннән караганда ничек яшәгәннәрен, аларның нинди юл белән һәм нинди яңалыклар белән эшләгәнен күреп кайтабыз. Һәр театрның үз фестивале булырга тиеш дип. Әлбәттә. Бүгенге көндә, бүгенге вазгыятьтә һәр театр гел теге яңалыклар юнәлеше белән барырга тиеш. Яңалыклар тудырырга тиеш. Һәм фестиваль ул бик көчле инструмент. Чөнки ул гел яңа тамашачыны тарта. Ул җирми бәлки җирле театрына. Нәрсә инде мин барым? Бездә дә андый еллар бар. Менә без Колумбиядан, башка илләрдән чакырабыз. Килим әле бер тапкыр. Ул килә, аннары безнең летучканы алып карый. Әйдә, бер тапкыр килим әле җирле театрына дип. Һәм ул уже бер тамашачы ул безнеке булды. Һәм алар саны арта бара. Без шулай. Чөнки ул бөтен безнең хезмәтебез шуна теркелгән. Без кем өчен без тамашачы өчен. Шахид, без җыелдык Мәскәүдән килгән педагоглар белән быел август айында менә шушы нигезләнеп Томскидан, Воронеждан, Мәскәүдән, Питердан чакырып режиссерлар лаборатория үткәрергә, икенче лаборатория. Ә инде икенче елга форум үткәрергә. Менә безнең милли театр Европа театрлары күләгәсендә
Ниндей театр деген сондай зур форум спикерларын шулай ук Россия күләмендә, Азербайҗаннан, Төркиядән, Ираннан чакырып. Чөнки күп кенә илләрдә бит менә Иранда үсештә театрлар. Күпме сез иң күп делегация Казахстаннан. Менә монда. Без Казахстанда булдык былтыр. Шул хәлдә аралашырга җиңел, бөтенесе Камал театрын беләләр. Бөтенесе беләләр, директоры бөтенесе беләләр, Ниязны, Фәрит Рафкач, алар белән аралашырга җиңел. Алар форумда булганнар, алар инде булганнар фестивальдә, чөнки Казахстанның аерым көннәре, еллары булды. Менә шушылар әйткәч, Казахстан театрлары тоже күтәрелештә. Менә бу форумның аның ул бик тик шуны күреп тә ятмыйдыр. Но аның җимешләре әбит. Бүгін көтергә кирәкмедер чыннан да. Инде хәзер формасыннан әзрәк эштәлегенә күчегәле, хөрмәтле кунаклар. Чөнки быелгы форум үзәгендә театраль текст. Менә әзрәк шуның турында сөйләшеп алырга. Ни өчен әлеге юнәлешне гомумән сайларга булдыгыз? Текст кына түгел, вакыт һәм пространство, менә эш безнең теге эш юнәлеш. Ни өчен? Чөнки менә без уйладык, Фәрит Рафкач белән Илфир Ишач белән утырдык, ишәү. Что-то без ардык менә шушы якут җырчылардан, бөтенесен күрсәттек инде кебек. Нәрсәдер яңалык кирәк истәргә. Һәм текст идеясы барлыкка килде. Менә нинди текст бар безнең? Ул бөтен төрки халыкларга таныш булган текст. Ул әлбәттә Кысай Юсуф Кылгалинов. Һәм текст ул бар һәр спектакльдә. Һәр спектакль ул текст. Безнең хәзердә гән менә андай фән бар, семиотика. Менә семиотика ул билгеләрне тикшерә. Һәр спектакль ниндидер билгеләрдән, образлардан, метафоралардан тора. Менә шул яктан, шул күзлектән карап, әлбәттә һәр спектакль ул текст. Һәр актерның роле ул текст. Һәр сценографның эше текст. Музыкаль бизәлеше ул да текст. Спектакльнең һәр элементы текст буларак кабул итеп була. Һәм аны тикшереп, һәм аны сүз генә түгел бу сүз. Сүз, әлбәттә, сүз генә түгел, сюжет кына түгел. Сүз генә түгел, билгеләр. Билгеләр. Инде эштәлеген дәвам итеп, форумга 18 педагог чакырылган иде, шулай бит. Һәм форум кысаларында берничә юнәлештә дәресләр үтте. Менә әзеркнең турында да сөйләп китсәгез иде, актерлык сәнгате түгел бит, бик күп юнәлешләр бар. Һәм иң уңышлыларыннан дип кайсыларын исәплисез? Менә быел менә шушы юнәлеш бигрәк тә актив булды дип. Мин бик канәгать. Алай әйтеп булмый, Венера, чөнки монда һәр менә нигә без ничектер театрларга лимитка театрдан килә бит ниндидер делегация катнаша һәр театрдан. Анда кемдер администраторлар үз юнәлешен карыйлар. Шулай ук артистлар үз юнәлешен карыйлар. Аларның хәтта вакыты юк сөйләшергә, фикер алышырга. Бер делегация членнары, мәсәлән, берсе җири Курчак театрына, икенчесе җири драма артистлыкка, өченчесе җири режиссурга, дүртенчесе җири менеджментка. Аларның вакыты калмый. Безнең бит көн төгәл 6-да безнең дәресләр бетә. Кич белән гостиницада сөйләшәләрдә отельләрдә. Диләгән кешегә вакыт бар, алар монда әлбәттә юкларга кирәк. Бездә кайсыларында менә сез булдыгыз һәм кайсылары чыннан да мин быел дәресләргә йөрмәдем, чөнки мөмкинлегем булмады, вакыт мөмкинлеге. Мин нәрсә әйтергә телим, кич спектакльләре яме катнашучылар өчен. Тик ни өчендер программага бары тик Камал театр спектакльләре кертелгән. Язмый әйтеп бетерәм. Безнең Казанда татар театрларында, дәүләт театрларында өчәү, Тинчурин театры бар, Кариев театры бар. Ни өчен әкияттә бар, әйе. Бу сораучынан да күпләрне кызыксындыра. Ни өчен менә шушы театрларда сезнең программага кертелмәгән һәм тамашачылар, то есть катнашучылар аларга да йөрү мөмкинлеге тудырылмаган иде. Карале, Рузилә, усканым. Безнең театрда бөтен администраторлар, бөтен хезмәткәрләр кызыл күзләр белән җири, төннәр рекламый. Зата, неужели без хәзер Кариев театрын күрсәтергә тиеш үзебезнең форумда. Без оештырабыз аны, димәк, Академия театры, ул бөтен театрларның анасы диек, атасы диек. Һәм алар бөтен театрларны күрсәтергә тиеш. Илфир килешәсең минем белән? Юк. Илфирда килешми, чөнки Монда инструменты бар. Менә инструменталар әйтәм, инструменты бар. Инструменты бер, икенче без әлбәттә сөйләшегез, мин анасы медиатор кебек. Үземнең фикеремне әйтәм. Әлбәттә. Менә критика бүлегендә, тәнкыйть бүлегендә, мәсәлән, анда 2 алтын битлекнең 2 вәкиле инде. Һәм башкалар килә, Марина Давыдова килде, башка продюсерлар. Без әлбәттә үзебезне күрсәтергә тырышабыз.
форумда. Ләкин бит безнең фестивалебез бар. Фестивальдә бөтен ишекләр ачык, Кариев та күрсәтә, Буа да күрсәтә, Шаулы да күрсәтә. Спектакльләр хәзердә параллель бара, аларны программага гына кертергә Юк, монда чыннан да программага Бар андай әйбер әйе язылмаган. Но безнең театрлар киләләр төрле илләрдән. Без бер кемгә дәген бер нинди шик куймыйбыз. Педагог берәү әйтте, бер педагог килде, ой, менә мин операга, мин Качалов театрына, мин шалтыраттым шундук, барыгыз, менә килергә тели. Алар баралар. Кызыксынсалар, Кирергә мөмкиннәрме киләсе елларга әйтик менә. Алар бүген дә керә алалар, аларны чакырып торалар. Кариевка театрына киләсе киләләр. Александр Вислов. Кариев театрына бит площадка булды үзендә, аны бит площадка. Анда площадка. Калын матур буклетыгызга, программага кирсен иде алар да. Деген бу инде бу ваклану булыр. Аннары тагын берәйдер бар бит әле. Нәүрүз фестивале үзе айырым үткәрелә. Нәүрүз фестиваленең кыйссаларында, әлбәттә, Кама аръягыннан да Казан театрларда катнашып баралар. Менә киләсе елга моның нәтиҗәсе булып, миңа калса оештыручылар, әлбәттә, театрларны чакырачаклар. Ул зук дәрес. Менә нигә ник бу театрда? Аннары менә Раил дәрес әйтә башлады. Бүгінгі тапшырудан мен ойлаймын, әлеге сұрауға нұқта қойып болмастыр, чөнки моның турында әле сөйләшүләр бару дәвам итәчәк. Әлбәттә, бір-ике сүз генә форумның хедлайнеры турында да әйтеп китәсе килә. Әйдәгез әле видеозма карабыз, аннары дәвам итәрбез. No te enamores, ni dejes que se enamore. Бу үзенчәлекле яңгырый, беләм. Спектакльдә Достоевскийга хас Ходай хакында философик уйланулар да кеше атом энергиясын кулланып үзен Алладан үстен кую мәсьәләсендә күтәрелә. Шуннан да менә Достоевскийның «Идиот», Алексеевичның «Чернобыльская молитва» әсәре һәм испан теле, әлбәттә, бу күпләрне гаҗәпләндергәндер. Шуннан да менә ничек нәкъ менә алар чакырылды һәм хис тойгыларында беләсе килә. Әлбәттә, беренче ничек нәкъ менә аларны чакырдыгыз? Беренче чиратта безнең форум. Менә бу спектакльнең режиссерлары Маджин Хон белән Алехандро Гонсалес Пучи, алар режиссерлар гына түгел, алар беренче чиратта укытучылар, педагоглар. Алар менә шушы яшь буын Колумбиядә артистларны үстерәләр. Һәм безгә ул спектакль беренче чиратта үзенең теге сәнгати яклары белән гына түгел, ниндидер педагогик алымнар белән кызык булды. Һәм без аны менә күрсәтергә булдык нәк форум кысаларында. Менә сездә нинди хис тойгылар калдырды шушы? Бая Ниязраович әйтте бит, инде без үзебезнең төрки телле театрдары белән әдрәк кенә арып киттек дип әйбит. Шуга әлбәттә был фестивальгә шундый яңалык индерде. Бездә зур кызыксыну уяндырды. Мин мәсәлән үзем был стилистика менән, был мәдәният белән таныш түгел идем. Һәм әлбәттә был бездә бөтәбездә лә хакканы хис тойгылар уятты. Бездә хис тойгылар. Миңа спектакль ошады һәм мондый спектакльне алып килү өчен чакыруыгыз өчен рәхмәт. Неужели? Камал театрына түгел бит. Колумбия театрында бар. Казан театры түгел. Ашаган белми, тураган белә бит. Мен шушында ахыргы минутларда рәхмәт әйтик әле оештыручыларга, алар үзләре генә беләләр. Нинди Колумбия бит ул бүтән материкта, анда бит океан аша 12 сәгать чыгар кирәк. Менә әлбәттә инде соңгы сорау итеп сезгә бирәсем килә. Менә киләчәктә әлеге форумнан нәрсә көтергә? Тагын нинди яңарышлар, нәрсәләр белән менә 2 елдан соң бит әле вакыт бар әлбәттә. Вакыт бар. Монда яңалык дип безнең менә көндәлек эш тән тора ул. Мәсәлән, нигә менә мондый дисциплиналар буенча укыттык? Нишләп без киләбез, менә мин көн саен киләм эшкә, театрга нинди сораулар мине кызыксынрак, гомумән нинди сорауларга мин тап булам. Ул сорауларга шулай ук Рашат Фәйсханович та, Раил Дарович та тап булалар. Шулай ук Нияз эше буенча дагы зафлитлар ничегрәк эшли, нинди әсәрләр табалармы, нинди сорауларга. Без шулардан карап дисциплиналар төзибез һәм ул һәм минем иң яратмаган эшем кирәкмәгән әйбер белән вакытны әрәм итү. Шуңа күрә иң кирәкле әйберләр генә безнең эштә тотып, алып, куллана торган әйберләр булачак.
Әлегә инде программаны без уйлыйбыз хәзер инде 19 елда безнең фестиваль булачак. Ул Башкортстан Республикасы театрларына багышланган булачак. Һәм Башкортстаннан күбрәк театрлар килә. Ну шул ук вакытта Алтай театрда, Тува театрда, Якут театрда төркиләр бар. Һәм әлбәттә инде Татарстан театрлары да калачаклар. Киләчәктә менә шулай итеп инде менә 19 елда менә безнең уже ниндидер программа 19 елның фестивале буенча бар. Бу сорауга, син биргән сорауга, Венера, мин җавап бирер идем 19 елның июнендә тагын җыелгач монда. Мин уйлыйм, алабыз, иншалла без җыелышырбыз. Шунда инде мин 20 елның форумның программасында атап китербез. Монсын инде әлбәттә вакыт күрсәтер. Әлеге Нәүрүз форумы без аңа битараф түгел, шуңа җыелышабыз, сөйләшәбез, һәм алга таба да ул бездә эмоциялар тудырыр, бәхәсләр уятыр һәм ничек тә булса шушы театр тирәсендә кайнаучы кешеләрне тагы да уятып, канатландырып җибәр һәм аның киләчәге якты булыр дигән теләктә сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.